Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Аделя Бирханова. Ел сайын декабрь ахырында энергетик мәдәният сарайында мәктәп укучылары өчен көтүп алган чыршы бәйрәме уздырыла. Уку алдынгылары мәдәният, спортта зур уңышлары булган 500 малай һәм кыз күркәм чарада катнашты. Бу чарада безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Мәктәп укучыларының иң-иңнәре энергетик мәдәният сарайында узган чыршы бәйрәменә җыелды. Фән олимпиадаларында, спорт ярышларында, төрле конкурс бәйгеләрдә зур уңышларга ирешкән малайлар кызлары күркәм чарада катнашты. Әтиләре махсус хәрби операциядә катнашучы балаларның бәйрәмдә катнашуы да игътибарга лаек. Район башлыгы Разиф Кәримов үз чыгышында укучыларга уңышлар теләде. Бүгенге бәйрәмдә катнашучыларның һәркайсы ихтирам һәм хөрмәткә лаек. Тырышлыгыгыз, үҗәтлегез, үз максатларыгызга кыю атлавыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә зур уңышларга ирешүегезне, илебезнең чын патриотлары булып үсеп җитүегезне телим. Зейнең 15 сәләтле баласы сәхнәдә тәбрикләнеп, махсус сертификатларга ия булдылар. Уңышлар буыны фәндә беренче адымнар, талант һәм иҗат номинацияләрендә яңа исемнәр ачыкланды. Чыршы бәйрәменә килгән һәр укучыга Кыш бабай күчтәнәче тапшырылды. Энергетик мәдәният сарае үзешчәннәре, балалар коллективлары бәйрәм кунакларына җыр биюләрен, матур чыгышларын бүләк иттеләр. Аделя Бирханова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. 22 декабрь Россиядә энергетиклар көне буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан Зей гырысында тантаналы чара узды. Район башлыгы энергетика тармагы хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрикләде. Зейнең куәтле предприятиесе Грызда эшләүчеләр энергетиклар көнен билгеләп үттеләр. Оешма директоры Дмитрий Прохоров узып баручы елга йомгак ясады. Район башлыгы Разиф Кәримов Зейне электроэнергиясе җылылык белән тәэмин итүдә хезмәт куючыларга рәхмәтен белдереп, киләчәктә дә уңышлар теләде. Во все времена нашей жизни имело и имеет огромное значение, от нее зависит жизнеспособность всех других отраслей экономики, комфорт, тепло и уют наших домов. Благодаря вашей стабильной, надежной и устойчивой работе активно развивается инфраструктура района, реализуется долгосрочная программа, успешно осуществляется функционирование предприятий и учреждений. Биредә эшләүчеләр илнең энергетика базарында лаеклы урын тоту белән бергә районның социаль-икътисади үсешенә дә зур өлеш кертәләр. Бу көнне барысының да хезмәте югары бәяләнде. Күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Россия Федерациясе энергетика министрлыгының мактау грамоталары, Татэнерго җәмгыятенең һәм район башлыгының рәхмәт хатлары һәм мактау грамоталары тапшырылды. Энергетиклар көне уңайыннан электр көчәнеше астында эшләү үзәге хезмәткәрләре дә котлаулар кабул итте. Биредә ил күләмендә хәтта якын чит илләр өчен югары квалификацияле белгечләр әзерлиләр. Район башлыгы алдагы эшләрендә уңышлар теләде. Поздравить вас с профессиональным праздником, Днем энергетика. Вы знаете, значит, Заинск был и будет городом энергетиков. Вся цепочка, система энергетики у нас есть. И мы рады, что у нас появилась даже и образовательная такая система. Үзәкнең бер төркем хезмәткәре төрле дәрәҗәдәге мактау грамоталарына һәм рәхмәт хатларына лаек булдылар. Спасибо. Разиф Кәримов һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан Шелтәр компаниясе җәмгыяте хезмәткәрләрен дә тәбрикләде. Коллективка төрле өзеклекләргә юл куймыйча эшләүләре өчен рәхмәт белдерде. Намуслы һәм нәтиҗәле хезмәтләре өчен кайберәүләр район башлыгының мактау грамоталары белән бүләкләнде. Зей район үзәк дәваханәсе 2024 елның 1 гыйнварыннан 8-нә кадәр ял һәм бәйрәм көннәрендә эш графигын хәбәр итә. Яңа ел бәйрәмнәре чорында үзәк дәваханәнең кабул итү бүлеге һәм ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәте тәүлек әйләнә эшләвен дәвам итә. Фельдшер-акушерлык пунктлары, стоматология бүлеге, поликлиника 3 гыйнвардан 6-сына кадәр халыкка хезмәт күрсәтәчәк. Бу көннәрдә шулай ук балаларга сөт продуктлары тарату бүлеге дә эшләячәк. 20 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр юл инспекторлары кышкы каникуллар профилактик чарасын уздыра. Әлеге тикшерү каникул вакытында балаларның җәрәхәтләр алу куркынычын кисәтү максатында оештырыла.
Агымдагы елның 11 айында республика юлларында 418 юл транспорт халакәтендә 16 бала үлгән, 437-се җәрәхәтләнгән. ЮХИДИ бүлеге хезмәткәрләре әйтүенчә, бигрәк тә транспорт чараларында балаларны саклык җайланмаларын кулланмыйча утыртып йөртү аяныч хәлләргә китерә. Кышкы каникул чорында балаларга аеруча игътибарлы булырга кирәк, аларны юлларда йөрергә өйрәтергә, юл кагыйдәләрен аңлатырга кирәк. Юлдан чыкканда мобиль телефоннан файдаланырга ярамавын да аңлату зарур. Киемнәргә яктыртучы элементлар тагып йөрүгә дә бу вакытта зур игътибар биреләчәк. Бу чорда ЮХИДИ хезмәткәрләре балалар учреждениеләрендә профилактик әңгәмәләр дә уздыра. Укучылар тарафыннан юл йөрү кагыйдәләре бозу очраклары булганда, бу мәгълүмат мәктәпләргә хәбәр ителәчәк. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зәй яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль шелтәрләрдән белә аласыз. Район газеталарына язылу төгәлләнергә санаулы көннәр калды. Шуңа күрә йортыгызга районыбыз яңалыкларын алып киләчәк Зәй фыкларына һәм Новый Зәй басмаларына язылырга ашыгыгыз. Ә мин сезнең белән сау буллашам. Көннәрегез файдалы үтсен.